Күптән түгел якташыбыз Альбина Хайбуллинага беренче каналдың иң билдәле уен программаларының береһендә катнашу мөмкинчелеге тия. Бала сактан был тапшыруды яратып караным һәм катнашырга хыяллана торгайным. Бына ниһаять хыялым тормышка ашты дип уртаклаша сюжет героебыз. Башкорт милли костюмында сыгыш яһап, башкорт мәдәниятен югары кимәлдә күрһәтеп кайтты ул. Безнең әлбиттә Мәскәүгә барып кайтуның иң беренче максаты булды башкорт мөхитен, башкортларны күрһәтеп кайту, башкортлар яшәй икәнлеген күрһәтү һәм әлбиттә моны һуңгарала бөтәһелә игътибар иткәндер инде башкортстаннан кешеләр колледжга тапшыруына еш айлы. Бұл әлбиттә куандыра. Чөнки башкортлар үзләрен күрһәтә алырга мөмкинчелек тулы. Альбина Хайбуллинага мөгъҗизәләр яланы тапшыруында катнашырга урындагы хакимият төрле яклап ярдәм күрһәтә. Бик кыска вакыт эчендә әзерлек саралары күрелә. Был көндә мөгъҗизәләр яланы студияһы бауырһак, какланган каз, казылык һәм башка милли башкорт аш-һыулары менән тулылангайны. Ә инде көмеш тәнкә фольклор шигъри коллектив ярдәм төркеме сыгыштары сарага тагы ла бер ям өстәне. Әйтер үзем барда бездә кунактыды бар, кунактыдыны күрәм киһән гармун алда безгә бар. Һай гөлмәзирә матур баса түгелме. Көмеш тәнкә фольклор шигъри коллективы агзаһы Дилара Гумәрова Мәскәүдәге сәфәрдән бик шат. Популяр тапшыруда катнашу олы яшьтәге ханым өчен тик позитив тойгылар, күңел күтәренкелеге бүләк иткән. Үзебезнең ныклы башкорт икәнебезне күрһәтеп, башкорт киемдәребез, ошо киемдәребез белән матур гына бию алып барып, матур гына итеп бейеп, выступать итеп кайттык. Якубович бик тә яратып безне принимать итте инде. Охшаны безнең үзебезгә лә ул да безне бик яхшы, йылы каршы алды. Бына шулай якташтарыбыз илебезнең төп каналында барган мөгъҗизәләр яланы тапшыруында катнашып, үзләрен бөтә Рәсәйгә танытып, Башкортстанды данлап, башка милләт халкы менән аралашып, яңа дуслар табып, ял итеп кайттылар. Алина Садретдинова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрләре.